Сәлем кызлар, сезне белән мин Ләйсән, һәм бүген без сезнең белән япон чибәркәйләренең массажын ясарга өйрәнербез. Бу массаж безгә 15нче гасырдан килеп җиткән. Гадәттәгечә массажны күкрәк өслеген сыпыруыннан башлыйбыз. Баш бармакларын нигезе белән муенны кырыйдан һәм арттан, астан өскә таба сыпырабыз. Алдан сыпырырга ярамый. Уртанчы һәм имән бармакны бөкләп, иек астыннан колакка таба йөртәбез. Хәзер ике бармак ярдәмендә елмаю рәсемен ясыйбыз. Шулай колакка таба тартабыз. Имән бармакларны шигәгә куеп, баш бармаклары белән өскә таба массажлыйбыз. Хәзер уртанчы бармаклар белән борын яфракларын массажлыйбыз. Хәзер имән бармакларны чәч үскән җиргә куябыз, ә баш бармаклары белән каш арасын массажлыйбыз. Хәзер маңгайны имән бармаклары белән кара-каршы массажлыйбыз. Астан өскә, өстән аска, бер яктан икенче якка. Хәзер бит йөзен менә шулай итеп шимиткәлибез. Хәзер йөзне тарттыру өчен менә бармаклары белән шундый массаж ясыйбыз. Тияр тимәс кенә. Йөзләрне, маңгайны. Әлеге массаж кебидо массаж дип атала. Аны көн аралаш май белән ясыйлар. Матур булыгыз.